вечер, дорогие друзья! Сегодня для вас море позитива и отличного настроения от крупнейшего оператора связи Республики Татарстан компании Таттелеком. Мы предоставляем нашим абонентам весь комплекс современных услуг связи, проводная телефонная связь, доступ к сети интернет, интерактивное цифровое телевидение и, конечно же, мобильная связь. Мобильная связь. Наша сеть запущена во всех крупных городах и районных центрах Республики Татарстан. И вот сегодня у вас запускаем сверхскоростной мобильный интернет 4G. При строительстве сети использовались волоконно-оптические линии связи, что позволило обеспечить высокую скорость 4G интернета до каждой базовой станции. Разработаны тарифные планы с максимальными возможностями по уникальной цене. Сегодня здесь присутствуют технические инженера и специалисты офиса продаж, которые ответят на ваши любые вопросы. Также имеется возможность приобрести сим-карты и 4G модем. Так что не стесняемся, подходим к девочкам. Мы все прекрасно понимаем, интернет прочно вошел в нашу жизнь. Но не забывайте общаться вживую, петь, танцевать и радоваться жизни. Что сегодня требуется от вас? От вас требуется хорошее настроение, а от нас спортивные игры, конкурсы и подарки. Мы начинаем! Итак, встречайте, выступает Илюзя Галимуллина. Гомер мизгел генә бит ул, кадерен бел минутның. Сөеп-сөеп яшәүләр бәхетнең үзе икән ул. Гомер үтеп бара, йөрәгем яна, йөрәк ялкынына газапларымны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйм, ялгышлардан аны яклыйм. Бәхет дигән тирән күлнең суларын эчәр идем, синең белән шул күкләрдә аккош булып йөзәр идем. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларымны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйм, ялгышлардан аны яклыйм. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларымны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйм, ялгышлардан аны яклыйм. Гомер юлы кабатланмый, узган гомер кайтмый ул. Кадерен белеп яшик, җаным, һәр минутның бергә вакыты. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларымны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйм, ялгышлардан аны яклыйм. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларымны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйм, ялгышлардан аны яклыйм. Бүген сезнең өчен, дөресен генә әйткәндә, бик зур бәйрәм дип беләм. Үзегезнең авылыгызның да исеме бик матур, Үзәк дип атала икән. И шуның өчен әйтеп китәсе килә, Европада, дөньяда иң яхшы, бүгенге көндә шуннан да алда була алмаган, сезнең өчен элемтә, IT технологиясе, интернет, телевидение барысы да сезнең авылга килеп җитте. Зур тизлектәге интернет. Моны куллану, моның сезгә килеп җитүе Безнең бөтенебез өчен дә зур куаныч, зур бәйрәм дип белергә кирәк. Әгәр дә уйлап карасагыз, бүгенге көндә әле Мәскәү өлкәсендә дә мондый авыллар бик сирәк. Мәскәүнең үзендә, Казанда, башка җирләрдә булса, Европада булса, но күп авыллар Россиянең әле мондый бәхеткә ирешә алганнары юк. Шуның өчен безнең өчен барыбыз өчен дә бу э, бәйрәм. Менә яныгызда гына тора безнең базовый станция. Бүгенге көндә анда зур тизлектәге интернет белән кулланып була. Аның аша элемтәгә кереп була дөнья белән. Э, сезнең авылга кергән оптика белән кабель, аның өчен телевидение һәм интернет тоже. Барысы да Таттелеком компаниясе авыл хезмәтчәннәренә шәһәрдән дә ким булмаган үзенең хезмәтләрен җиткерделәр. Шуның өчен без э, үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миннихановка бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Үзебезнең компания директоры Шәфигуллин Лотфулла Нурисламовичка бары тик Татарстан өлкәсе, Татарстан регионында, Татарстан республикасында гына авыл хезмәтчәннәре өчен шулай дип кайгырталар дип уйлыйм мин бүгенге көндә. Шуның өчен аны э, үзебез кулланганлыктан э, җайлап-җайлап аңа ияләнеп киләбез. Аның мәгънәсен э, аңлап та бетермибез әле бүгенге көндә. Ну киләчәктә барыбер аны барыбыз да аңлаячаклар. Шуның өчен бу мөмкинлектән кулланып калыгыз. Безнең менә монда э, сату эшләре алып барыла. Э, сим-карталар, бөтен услугалар шунда сатабыз. Монысы беренче мәсьәлә. Икенчесе, әйтеп китәргә кирәк, э, безнең компаниядә мондый мероприятиеләр әле кереп кенә бара. Э, дөресен генә әйткәндә, безнең бик күп тәҗрибә тупланмаган. Киләчәктә сезнең киңәшегез белән, сезнең ярдәмегез белән тагы да үткәрәчәкбез андый мероприятиеләрне. Сезнең ярдәм итүегез тоже кирәк. Үзебезгә үзебез бәйрәм ясамасак, безгә бер кеше дә бәйрәм ясамый, шулай бит инде. Шуңа күрә, җегетләр, кызлар, балалар, яшьләр, барыгыз да бүгенге кичәдә әйбәтләп ял итәргә тиешләр. Җырлыйлар икән, чыгып биегез монда. Алыгыз дип әйтәләр икән, безнең усыларны барып алыгыз. Бүгенге көндә безнең бик зур, бик мөһим акция бара. Белеп торыгыз. Андый акция бернинди компаниядә пока юк. 15 сентябрь хәле барачак, аннан соң тагы уйлап бетеребез әле нәрсәләр эшләп буласын. Шуның өчен монда әйтеп киткәннәрдер инде, көненә 3 сумга неограниченный скорость интернет белән куллана аласыз. Әгәр дә безнең интернет, ә, безнең сим-карталарны сатып алып, безнең э, белән элемтәгә керсәк. Все мы знаем, как называется интернет. Как называется? Не слышу. Правильно. Летай, молодцы. С этим именем связан на следующий конкурс для самых маленьких. Теперь самые маленькие подходим сюда. Будем запускать самолетики. Кто запустит дальше всех, получит приз. Родители могут помогать. Бер, ике, өч. Ой, чыгып киттеләр, киттеләр. Әнә берсе кая хәле китте, карыйк әле. Хәзер укыйбыз. Олеся. Кем безнең Олеся? Синме? Ты Олеся? Вот у нас победительница. Первое место. Не забираем самолетики. Кто у нас? Так. Вот второй самолетик. Азалия. Так, второе место достается Азалии. И третье место у нас Сабир. Так, Сабир занимает третье место. Бузатым, ак бузатым, ак ялларың ак канатым. Кая болай ашкынасың, сулышларым ярсу ялкын. Ак бузатым, ак канатым, ак канатым, чик бергә далаларга, далаларга, хыялдагы далаларга, далаларга, әкияттәге Нам нужны два богатыря, два друга. Ике батыр кирәк. Әйдәгез әле, кая монда батырлар бар микән безнең? Сез янына. Так, әйдә тагын бер кат бәйлик тә. Так, бәйләдек, име? Хәзер болай итәбез. Алмашынабыз. Алмашынабыз. Һәм задание шундый булачак. Кем тизрәк сүтә һәм киеп куя, шул безнең җиңүче була. Эшкә хәлек саныйм. Бер, ике, өч, башладык. Менә булдык. Менә киеп тә куйдык. Өлгермәдек, өлгермәдек. Менә безнең җиңүче. Менә бу разминка гына булды безнең. Монсы разминкае. Хәзер болай итәбез. Бу безнең батырларыбызның күзләрен бәйлибез. Яулык белән, име? Так, моны биреп торыгыз әле миңа. Биреп торыгыз. Әйбәтләп күрми торган итеп күзләрен бәйлибез. Ничә бармак күрәсен? Бер бармак та күрми әле бу. Так, хәзер кире кофточкаларны алабыз хәзер име, тагын тинибез әйбәтләп. Тагын да катырак итеп бәйлибез. Бер, ике, өч, башладык. Бәйлибез, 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 әйбәтләп. Тинә бетерегез. Чувствую, хәзер реванш була безнең. Бик тырыша. Булды, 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 булды. Так, булды, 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 җитте, җитте, җитте. Әйдә, хәзер җыеп, алмаштырып алабыз да хәзер име? Алмаштырып алабыз. Алмаштырдык. Яулыкларны ачмыйча. Эшкә хәллек санагач, нәкъ шулай ук сүтәбез дә. Сүтмәгез, сүтмәгез пока. Нәкъ шулай ук сүтәбез дә, име? Башыгызга истегездән шулай ук киеп куябыз. Бер, ике, өч, башладык! Киябез, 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 башка әйбәтләп, баш... Ишеген таба алмыйсың әле. Ишеге бар аның. Әйдә, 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 әйдә. Вот. Э. Булды! Кем җиңүче монда безнең? Номер бер. Кул чабыйк әле безнең менә номер бер. Так. Номер ике. Молодцы, молодцы. Чалбар хәллек чалбарны башка киеп куйгач, икесен дә җиңүче итеп куеп була. Молодцы. У нас еще один есть подарок. Этот подарок мы хотим подарить нашему самому активному абоненту. Этот абонент Ибрагимов Ильяс Нутфулович. Почему я говорю самый активный? Потому что на сегодняшний день у него подключен интернет, 2 IP-телевидения и 3 сим-карты «Летай». А сегодня он у нас приобрел смартфон с поддержкой 4G. И будет пользоваться в течение 6 месяцев бесплатно услугами, в пакет которого входит 500 бесплатных минут разговора, 500 смс, 500 ММС и 5 гигабайт интернета. Уважаемые гости, абоненты Таттелеком, вы также можете приобрести смартфон, сим-карты, планшеты, модемы прямо сейчас, прямо здесь. Или можете приобрести в офисе продажи по адресу село Тюлечи, улица Ленина, 82Б. Ильяс Нутулович, прошу. Ильяс Нутулович, от души поздравляем. Надеемся на дальнейшее сотрудничество. Вот маленький, но ценный, скромный, да, подарок. Барбекю, чтоб всегда было свежее мясо в этом, на этой сетке, ладно? Давай. Большое спасибо, Эльдар Дарович. Всем организаторам очень большое спасибо. Действительно, я как интернет пошел, сразу, как говорится, подключился к интернету. Летай уже несколько лет, очень много. Как говорится, телевидение тоже. Вот, у меня кабельное Летай. Когда есть, правда, и тоже тарелка, но когда уже дожди идут, на тарелке невозможно практически смотреть. Всегда крапику, а уже кабельное телевидение, оно, как говорится, и 30-градусный мороз, и дождь, и слякоть, как говорится, отлично показывает. Тем более сейчас вот спасибо организаторам, что поставили на нашем населенном пункте вот такую вышку, которая Летай. Связь очень дешевая, когда я узнал, буквально в месяц 100 рублей. Вот у меня была другая связь, вот, и мы 300 рублей у меня неограниченно было, она не хватало, еще дополнительно 500 рублей. Где-то в месяц 800 рублей у меня выходило. Вот, буквально я приобрел 2 месяца назад, 100 рублей разговариваю в неограниченном количестве. Честное слово, без, как говорится, без шуток. И самое главное, на домашние телефоны, как говорится, абонентская плата не берется, связь Летай. Вот, бесплатно разговаривать с домашним телефоном, родителями, с детьми. Так что слов нет. Спасибо большое. Үзем дә сезгә бик зур рәхмәтемне әйтәм. Тагы бер телевидениенең бер бик өстенлек ягын әйтеп китмәдегез. Безнең телевидение можно повтор карап була. Шулай? Е, менә монда хәзер кайбер кеше көтү көтә шулай, кайбер кеше басуда эшли. Бик яхшы кинолар бара. Кайтасың, төнлә включаешь, смотришь. Әле менә Майдан, MTV, вот әсәйме шундый каналларда име, азы татарча җырлар име иртәдән кичкә кадәр круглосуточно. Шуның өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без сезнең, сез безнең иң активный ни булуыгыз өчен, шулай өчен дибез кулланучы. Так что барыгызны да чакырабыз. Рәхмәт. А теперь музыкальный подарок. Исполняет Илюзя Галимуллина. Улетела еще неделя, похудел чуть-чуть календарь. Но назло всем дождям, метелям, мне недели совсем не жаль. Я люблю огоньки ночные в окнах города зажигать. Впереди опять выходные, значит, всем пора отдыхать. Потанцуем, пошалим, вечер у нас всех один. Поскорее заходи, потанцуем, пошалим. О-о-о, потанцуем, пошалим, вечер у нас всех один. Поскорее заходи, потанцуем, пошалим. Все лето абонентам мобильной связи Летай предоставляется безлимит на все. За 3 рубля в день вы получаете безлимитный 4G интернет по Республике Татарстан, безлимитные звонки и смс на номера всех операторов Республики Татарстан. Можете подключиться в главном офисе в Тюличах или же здесь у нас. А теперь давайте для детей сделаем небольшую сказку. Әйтәм инде, уртагарак килегез әле. В некотором царстве, в российском государстве, жил-был принц. Ах, мальчик, красавчик, столько девушек вздыхает, сколько слез проливают они, глядя на тебя. Ах, Просыпался он утром, потягивался. зарядку, приседания. И был у него верный конь. И так любил он своего коня, что даже целовал. А потом конь его. А потом он коня. А потом конь его. Садился он на коня и начинал танцевать. Did you never worry that I'd come to depend on you? I gave you Остановились они в чистом поле, а навстречу им принцесса. Девочка-студентка, сладкая конфетка, милый голосок, тонкая монетка, птичка перелетная, девочка-студентка, глазками стреляет метко. Ла-ла-ла. Непростая та девица, то татарская царица. Обомлел Иван от такой красоты, слез с коня, дал на одно колено, протянул к ней руки и запел серенаду. Я буду руки твои целовать, я стану грустью в улыбке твоей, и нам никто не посмеет мешать, и не отнимет у нас этих дней. Я буду руки твои целовать. И только хотел поцеловать он принцессу, вдруг разверглись небеса, тучи стали гуще, и появился он, злодей Кощей! Не испугался Иван Кощея, достал свой меч-леденец. И Кощей свой кинжал тоже достал. И завязался бой не на жизнь, а на смерть. И нападал Иван на Кощея. И нападал Кощей на Ивана. И бились они 3 дня и 3 ночи. Надоело Ивану. Достал он свой кольт 45-го калибра и пристрелил Кощея в голову. Но не падал Кощей. Перезарядил Иван обойму. И снова. Упал Кощей без памяти на сырую землю. А Иван поднял возлюбленную на руки и убежал в далекие края. А конь подошел к Кощею, наклонился и поцеловал. Воскрес Кощей! Крепко-крепко. Еще крепче. И поженились они в тот же день. Горько! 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 Горько!